Tınlağız, tınlağız. Mında Azatlık Radyosu aşa, hazırki vaqtda şit illerde yaşauşu sizning vatandaşlarınız söyleydi. Azatlık Radyosu нәрсә üçün көрәшә? Совет хөкүмәтенең içki һәм тышкы политикасы һәм чаралары күп вакытларда безнең татар-башкорт халкының мәнфәгатьләренә туры килми. Халкыбыз автоном дәүләт булып саналса да, үзенең хәләл мәнфәгатьләрен яклап, үзәкнең политикасын тәнкыйть итү иреклегеннән мәхрүм. Бишара халкыбыз гына түгел, хәтта татар һәм башкорт җумһуриятләренең коммунист җитәкчеләре үзләре дә Мәскәүнең рөхсәтеннән башка мөстәкыйль рәвештә эш итә алмыйлар. Аларның үз политикалары һәм үз фикерләре юк. Патша вакытындагы куштаннар кебек, алар тик колониал үзәкнең әмерләрен генә үтәү белән мәшгульләр. Безнең татар-башкорт халкы күп җәфалар күреп, СССР өчен күп эшләсә дә, һәм зур корбаннар биреп күпме сугышса да, Совет хөкүмәте аның өстеннән контрольны әле һаман киметкәне юк. Гомумән, Совет хөкүмәте безнең халыкны санга сукмый. Татар һәм башкорт коммунист җитәкчеләренең исә Мәскәү алдында үз республикаларының мәнфәгатьләрен яклап чыгарлык хокуклары да юк, һәм аларның бу изге эш өчен ирлекләре дә җитми. Матбугатыбыз тик үзәк режимның политикасын яклаучы бер корал гына булып тора. Халкыбыз үзе әйтелмәгән фикерләрне Мәскәүгә әйтү безнең вазифа. Халкыбыз үзе талап итә алмаган хокукны талап итү безнең вазифа. Татар һәм башкорт республикаларының милли хокукларын киңәйтү өчен эшләү, халкыбызның тормыш шартларын яхшыртуны талап итү, халкыбызга дөнья хәлләре турында дөрес мәгълүмат бирү, булар барысы да бүгенге шартларда безнең политик максатларыбызны тәшкил итәләр. Тарихта әле үз хокукы өчен көрәшмәгән бер халыкта иреклеккә ирешкәне юк. Без татарның йөрәк серләрен һәм изге теләкләрен игълан итүче халкыбызның бер өлеше. Чынлап еласа, хәтта сукыр күздән дә яшь чыга диләр. Без әлбәттә сезнең фикерләрегезгә, тәнкыйтьләрегезгә һәм тәкъдимнәрегезгә мохтаҗ. Аларны сездән дүрт күз белән көтәбез. Azatlık Radyosu сөйли. Bizning kundalik programma Tatariston һәм Башкортстан өчен Qozon vaqti bilan kechki soat 8 dan 10 ga qadar 19 metrdagi qisqa to'lqinda topshiriladi. Ondan so'ng bizning programma shuluq Qozon vaqti bilan ertangi soat 4 dan 6 ga shaqli 31 metrdagi qisqa to'lqin. Ammo bizning kechki topshiruvlar Qozon terasida, ertangi topshiruvlar Orenburg terasida ayiruvcha yaxshi eshitiladi.